Oh. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. Ah. Allah'a şükür. Qarayım hele. 30 minutta 25 sekund 40 millisekund. Oh. Suv içəsi gələ. Qaya kişəgisi qarayım elə. Kişəgisi 30 minutta 40 sekundda 51 millisekund. 15 sekundda 11 millisekundqa tezirək dostlar. Salam dostlar. Nek şulay. Soluşı qapqan kelip kırdı deyip ойлайсызбы? Мен достарым ішкі юлны тезәйттім бит әлі. Тезірек келе тұрған юл таптым. Білесізбі? Нешік болау? Бұл айкен жол. Білемін, башқа күнні юл оша, міне тротуарлар оша, машиналарны өткәрі, жеулілер көпірі, жеулілер юл астынан шыға, светофорларда тұра келейдім. Бүгін, міне, урман буйлап қына әлдіртірге болдым әлі құшлар сайраған тыңлы. Ей, білсәгіз рәхә. Құшлар сайрай, сен әкірінгіне, яки тезләп, ішкі әлдірәсің, қарлары рібіткен. Шылай шыл, Мемет Ғали, мөмеш. Bütün құшлардың һәм өсімліклердің тілін аңлайым. Yol дегеннен. Қарағыз әлі достар. Әйдәгіз yol турында бір видео қарап алайық. Аннан соң көрішерміз. Біздің тұрмышыбызны юллардан башқа көз алдына да кетіру мүмкін түгел. Юллар бойлап біз кибеткә, балалар бақшасына, мектепке барабыз. Йырақ жерлерге сәяхәт итәбез. Юл автомобильләр өчен булган йөрү өлешенә һәм җәяүлеләр өчен җайлаштырылган тротуарга бүленә. Юлда машиналар бер якка гына һәм ике якка да хәрәкәт итәргә мөмкин. Машиналар бер юнәлештә генә барсалар, бер яклы хәрәкәт барлыкка килә. Мондый юл аркылы чыгар алдыннан машиналар килгән якка карарга кирәк. Машиналар бер-берсенә каршы юнәлештә барган очракта ике яклы хәрәкәт барлыкка килә. Машиналар бер-берсенә бәрелмәсен өчен мондый юлның буена аны яртылаш бүлүче ак сызык сызыла. Ике яклы хәрәкәтле юл аркылы чыкканда башта сулга, ә юлның яртысына җиткәч уңга карарга кирәк. Җәяүлеләр тротуардан йөри. Тротуар булмаган җирләрдә аларга юл кырыеннан йөрергә ярый. Җәяүлеләр машина йөртүчегә ерактан күренү өчен машиналар йөришенә каршы юнәлештә баралар. Тротуар 200 ел элек Франция башкаласы булган Париж шәһәрендә барлыкка килгән. Бу вакытта анда яңа театр төзелгән. Илнең бик күп бай кешеләре кареталарга утырып яңа бинаны карарга ашыккан. Җәяүлеләр өчен аерым юл булмаганга күрә, күп кенә кеше бу көнне театрга түгел, хастаханәгә эләккән. Менә шуннан соң театрга илтә торган юлның ике ягыннан зур булмаган җир кисәкләрен аерып алганнар. Һәм аларны җир өстеннән брас күтәртеп, гранит плитәләр белән түшәгәннәр. Аннары шул җиргә җәяүлеләр юлы, ягъни француз телендә тротуар дип язып куйганнар. Тротуарның уң ягыннан йөриләр. Бу кагыйдә каян килеп чыккан соң? Бик күп еллар элек кешеләр явыз юлбасарлардан кытылу өчен урамга бары тик кораллы килеш кенә чыккан. Алар уң кулларына кылыч, сул кулларына калкан тутып йөргән. Каршыларына барган кешегә юл биргәндә, уң якка чигенеп, үзләрен калкан белән каплый торган булган. Бүген урамнарда бик күп тротуарларны очратырга мөмкин.
Алар жаяу йөрү өчен менә дигән. Тротуар тар булса, кешеләр олыларга, ир-атлар хатын-кызларга юл бирергә тиеш. Юл дигәннән, беләсегез килсә, иң озын юл ул Пан-Америка шоссасы. Аның озынлыгы 47958 километр. Һәм ул 14 ил аша үтә. Юл дигәннән, дуслар, юлларда бүрек сак йөрегез. Шулай да мин эшкә юлны 11 секундта, 11 миллисекундка тизәйттем.